Әғуду биллахи минеш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Безне юктан бар итеп, безгә Аллаһ Тәгалә һидаят юлларын биргән, һәм дә ки хак юл белән яшәргә насыйп иткән. Шушы Аллаһ Тәгаләне тануны безгә Аллаһ Тәгалә насыйп иткән, һәм дә ки шушы дөньяларыбызда Аллаһ Тәгаләгә итәгать кылуны безгә насыйп иткән Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәрберчә хәмд сәнәләребез ула күрсен. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шушы хаклыкны батиллыктан айырыр өчен җибәргән пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә йөрәк түрләребездән чыккан салават шәрифләребез һәм сәламнәребез ирешә күрсен. Аллаһ Тәгалә шу җомга көннәрен мөбарәк кылсын. Иншаллаһ, кылган гыйбадәтләребезне кабул кылып, белеп белми кылган, ачык яшерен кылган гөнаһларыбызны гафу әйләсен. Аллаһ Тәгалә шушы Шәввал айларында тоткан уразаларыбызны кабул кылсын, һәм дә ки Рамазан аеннан соң шушы итагатьләребезнең, гыйбадәтләребезне Аллаһ Тәгалә киметми, түкми чәчми, икенче Рамазаннарга кадәр шулай алып барырга Аллаһ Тәгалә насыйп итә күрсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген инде сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншаллаһ нәкъ менә шушы гыйбадәтләр турында, нәфил гыйбадәтләр турында. Чөнки күп кенә сораулар да булды егетләрдән, кызлардан. Сорыйлар шушы Рамазан аенда алган нигъмәтне, алган күңел халәтен, алган менә шушы күтәрелгән иманны ничек сакларга? Һәм дә шушы халәт белән икенче Рамазанга кадәр ничек яшәргә? Беләбез ки, мөхтәрәм кардәшләр, күп әйткәнебез булды шулай бит. Бу дөнья ул безнең өчен стресс. Бу дөнья. Гомумән бу дөньяда һәрбер нәрсә дә безнең өчен ул стресс булып тора. Чөнки Аллаһ Тәгалә бу дөньяны безгә шулай яраткан. Дөнья бездән ала гына бирми. Һәм дә инде безнең һәрберчә тырышып яшәүләребез ниндидер бу дөньяга баглаган өметләребез алар өчен ашмый. Шуңа күрә безгә ул стресс булып тора. Безгә эшләргә кирәк шулай бит, хезмәт итәргә кирәк ризык табыр өчен. Болай гына ризык килми. Эш үзе бер стресс, шулай бит, кешеләр белән аралашырга кирәк. Кешеләр башка кеше тагын стресс, һәрбер кешегә җайлашырга кирәк. Теләгәнчә сөйләшә алмыйсың, гел үз-үзеңне карап торырга кирәк, һәм башкасы, һәм башкасы. Менә шулай итеп инде, мөхтәрәм кардәшләр, без бу дөньяда яшәргә мәҗбүрбез. Һәм әлбәттә бу арыта безне. Арыта. Ички яктан безне ашый башлый. Күп кенә кешеләр инде онытылырга тырышалар. Гади кешеләр дип әйтик шулай бит. Кемдер алкоголь куллана мәсәлән. Көне буе эшләгәннән соң кич белән әзрәк утырып эчеп ала. Карап торсагыз шулай бит инде. Һәрбер кеше үзенчә әз генә тегесен монысын алып ял итәргә тырыша, онытылырга тырыша шулай итеп. Ул бит начар гадәт кенә түгел ул, алкоголь. Ул онытылырга теләү халәте. Ул бит кеше мәсәлән бәлки аны теләмидер дә, ләкин башка юлын тапмый ул онытылуның. Кемдер инде шулай бит киноларга йөри, кемдер китаплар укый, онытылырга тырыша. Хәтта олы кешеләр теге мультфильмдагы киемнәрне киеп, төрле уеннар уйнаучылар да бар. Аннан соң инде тагын онытылырга теләүчеләр бар шулай бит. Ул да шул онытылырга теләү бер сәбәбе, теләге дип әйтик. Сугыш уйныйлар. Шулай бит күргәнегез бардыр бәлки. Олы кешеләр киемнәр сатып алалар, кыйбат-кыйбат бәягә, мылтыклар алалар, шулай бит холостой белән татырган инде. Оештыралар анда сугышлар, ниндидер реконструкция, ниндидер сугышның шулай бит бер өлешен дип әйтик инде. Кайберәүләре кылыч күтәреп йөриләр. Басуга чыгып шулай бит шалтыр-пылтыр сугышып кайталар анда. Бу мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы онытылу теләге. Әзрәк кенә дөньядан шулай бит китеп тору. Бер таныш әйтәдер, без ди эштән соң джиплар белән чыгып китәбез былчыракка ди. Былчырак җырабыз ди, батабыз, шумабыз шунда ди, машина белән бер-беребезне тактырабыз ди. Ул да бар ирләр өчен шулай бит инде. Аннан соң машина җабыз да кайтабыз дигән җал итеп ди инде, шулай итеп. Бу да онытылырга теләү, теләге, шулай бит. Онытылырга теләй кеше. Элекеге вакытта бит кеше юк-бар белән шөгыльләнмәгән, файдалы эш белән шөгыльләнгән. Хәзер без санап киткән бу әйберләр, алар бөтенесе тормыш өчен кирәк түгел алар. Яшәр өчен кирәк түгел алар берсе дә. Алар ризык өчен кирәк түгел, киресенчә алар акча ала торган әйберләр. Булар, менә без санап киткән әйберләр. Алар уен. Әмма ни өчен кеше шулай итә? Онытылырга тели. Элекеге вакытта инде кеше онытыла торган булган менә шушы гыйбадәт юллары белән. Мәсәлән, Карл Марксның әйткән сүзе шулай бит, религия это опиум для народа дигән сүз. Аны инде совет чорында бик кулландылар. Ләкин Карл Маркс яшәгән вакытта опиум ул булган обезболивающий.
кешенең берәр җире авыртканда шул опиум эчкәннәр. Әле Фрейд вакытында да кеше наркотик кулланган, кокаин, героин кулланган, авыртса берәр җире. Ул вакытта ул дару булып саналган. Шуңа күрә дә аны әйткән шушы дару мәгънәсендә. Менә шушы тормышта яшәгәндә кеше аргаш, талгаш, шулай бит инде. Аңа әзрәк шушы тормыштан җаны авырта башлагач, аңа нәрсә кирәк? Шушы авыртуны баса торган дару кирәк. Нәрсә ул? Дин. Ул дин, шушы авыртуны баса торган дару. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, без инде гыйбадәт кылган дәврдә намазлар укысак, уразалар тотсак, тыгалар кылсак, безнең мөхтәрәм кардәшләр, җаныбыз сәламәт була. Менә шушы авыртуыбыз басыла. Менә шуңа күрә безгә һәр вакытта да динебез гыйбадәтләр белән яшәргә куша. Күп кылдыгыз инде дип шулай бит әйтми динебез. Безгә динебез әйтә, гыйбадәтләр кылыгыз ди, тәүлек буена буш вакытың булдымы, син аны куллан, ахирәткә файда белән диелә. Ул бит ахирәткә файда гына түгел, кылган гыйбадәттән, дөньяга да аның файдасы була. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә, бу кытси хадис, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Миңа якынайыгыз ди, изге гамәлләр кылып, истәмә изге гамәлләр, нәфил гамәлләре кылып", ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Якынайыгыз миңа ди. Ягъни фарыз гамәлләр белән генә туктамагыз. Кылыгыз нәфил гамәлләр, истәмә гамәлләр. Моңа күрә истәмә уразалар, моңа күрә истәмә намазлар, шулай бит истәмә садакалар, истәмә гомрә кылып кайтулар һәм башкалар. Булар бөтенесе рәхәт бирә. Кем менә үзегез дә сизәсездер, шулай бит. Соңгы вакытта гомрәгә йөрүчеләр күбәйде. Ел сайын йөриләр, шулай бит. Ел сайын. Нәрсәгә? Барып кайткач, кеше бер рәхәт тойгы хис алып кайта. Тагын тарта башлый үзенә. Тагын барасы килә, шулай бит. Тагын ял итәсе килә, онытылып кайтасың, шулай итеп бәзрәк кенә күңелеңә, җаныңа ял алып кайтасың. Һәм йөрисең, барасы килә. Шулай ук намазлар да, шулай ук уразалар да ләззәт бирә башлый, кешегә рәхәт бирә башлый. Бу Аллаһ Тәгаләнең яраткан эшләрен эшләп, без дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең яратуын алабыз. Без дә менә шушы рәвешле үзебезнең җаныбызга ял алабыз. Кытси хадистә шулай ук инде Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр дә миңа кылым ди, якынайса ди, әз генә шулай 5 тибез инде. Кул. Теге озынлыгы дип әйтик шулай. Мин аңа якынайырмын терсәк буена ди. Терсәк буена мин аңа якынайырмын ди, шушы үземнең кылыма ди. Әгәр дә инде ул миңа якынайса терсәк буена ди, мин аңа якынайырмын адым буена ди, шулай бит." Ягъни Аллаһ Тәгаләгә карата без әз генә бер хәрәкәт кылсак, якынайырга теләсәк 1 метрга дип әйтик инде, ул безгә 10 метрга килә. Аллаһ Тәгалә безгә якыная, үзе якыная артыгы белән. Аллаһ Тәгалә көтеп тора, адәм баласы миңа карата берәр хәрәкәт ясамас микән дип. Шуңа күрә безнең гыйбадәтләребезнең максаты ул тырышлык. Алар камил түгел. Без тиешенчә бөтенесен эшләп тора алмыйбыз барбер. Әмма тырышлык кылсак, безнең тырышлыгыбызны Аллаһ Тәгалә күреп ала. Һәм шушы тырышлыкка күрә Аллаһ Тәгалә безгә әҗр савабын бирә. Һәм инде шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кылым миңа карата атлап килсә, мин аңа таба йөгереп барам" ди. Без атлап барсак Аллаһ Тәгаләгә карата, Аллаһ Тәгалә безгә каршы йөгереп киләм ди. Әлбәттә, образлы әйтелгән сүзләр. Нәрсә? Бер нәрсә кирәкми, шулай бит. Менә бит кай вакытта ирләр белән хатыннар киләләр, хатыннары белән зарланып. Менә булай, менә шулай, хатын булай, иренә зарлана инде. Мин гел хатын-кызларга әйтәм. Мен әйтәм, сездә ирләргә кирәк, сездән бер генә әйберемне әйтәм. Нәрсә? Рәхмәтле булу. Алар сездән көтмиләр бүләк, акча, шулай бит. Аларга кирәкми ул әйберләр ирләргә. Ирләргә кирәк рәхмәтле булу. Ир кеше тырыша, эшли шушы гаиләсе өчен дип, иртән китә, кич кайта, җаваплылык сизә өстендә, шулай бит. Һәм менә шушы эшләгән тырышлыкларына ир кешедән нәрсә көтә? Бер рәхмәт сүзе көтә. Рәхмәтле булуны көтә. Бүтән ир кешегә кирәкми бер нәрсә дә. Менә мөхтәрәм кардәшләр, адәм баласы да Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләренә рәхмәтле булырга тиеш. Әлбәттә, ул аны рәхмәт әйтеп бетерә алмый.
Әмма тырышса рәхмәтле булырга, кешеннән килгән кадәр Аллаһы Тәгалә тагын да ярата башлый ул кылын. Тагын да аңа күбрәк бирә. Әле менә шушы арада гына интернетта бер хатын-кыз яза. Мин ди Аллаһ Тәгаләгә ди итагатьле ди үзем ди. Аллаһ Тәгалә миңа бәхет бирми ди. Минем проблема нәрсәдә икән ди. Минем проблема нәрсәдә икән ди. Шулай. Бер караганда әйбәт сорау. Логик сорау. Ләкин монда күренеп тора синең проблемаң потребительские отношения, урысча әйтеп әйтсәк. Син кулланучы. Син Аллаһы Тәгаләгә нәрсәдер кыласың, аннан алыр өчен. Элементарно просто биргәненә рәхмәт итеп. Берсендә бер әлекеге безнең инде шундый булган галимнәребез, алар шикр намазы укый торган булганнар, шикр намазы укырга мөмкинчелек биргән өчен Аллаһ Тәгалә. Шикр намазы укырга мөмкинчелек биргән өчен шикр намазы укыганнар. Нәрсәдер өчен түгел шулай бит. Аллаһы Тәгаләгә шикр кылырга, рәхмәт әйтергә мөмкинчелек булган өчен рәхмәт әйткәннәр. Галимнәрнең менә шундый күңел халәтләре булган. Нәрсәдер өмет итеп түгел. Аллаһ Тәгалә бирә әлбәттә. Ризыгын да бирә, байлыгын да бирә, Аллаһ Тәгалә бәхетен дә бирә, бөтенсен бирә. Әмма синең күңелеңдә булырга тиеш рәхмәтле булу хисе. Ул бирмәсә мин бер нәрсә эшләмим дигән хис булырга тиеш түгел. Аллаһы Тәгалә каршында аның Алла хакын хаклап син гыйбадат кылырга тиеш, хәтта ул сиңа бер нәрсә бирмәсә дә. Шушы Аллаһы Тәгалә аңа гыйбадат кылырга мөмкинчелек биргән өчен генә дә син гыйбадат кыласың. Менә бу асыл гыйбадатның нигезләре. Аллаһ Тәгалә әлбәттә рәхмәтсез калдырмый. Әлбәттә сиңа җавап бирәчәк. Әкрен әз генә тырышсаң, ул сиңа күп каршы килә. Әмма син тырыш кына, бары тик тырыш кына. Ул бирмәсә дә син тырыш. Менә хәзерге вакытта сораган әйбереңне бирми икән ул сиңа, син барыбер тырыш. Аллаһы Тәгалә барыбер бирәчәк. Без әйттек бит, бу дөньяда булмаса ахирәттә бирә Аллаһ Тәгалә. Бер вакытта җавапсыз калдырмый. Бер генә синең кичкенә эшеңдә югалмый. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Кичкенә генә бер яхшылык эшләсәң дә, Аллаһ Тәгалә ул яхшылыгыңны күрәчәк. Син ашыкмагына шулай бит. Менә шуңа күрә шушы халәт булырга тиеш безнең Рамазан аеннан соң да. Рамазан бетте, әйе, әлбәттә. Әмма гыйбадатлар кылырга шундый ук көннәр бар, шундый ук төннәр бар. Шул ук малыбыз бар шулай бит. Шул ук җаныбыз бар гыйбадат кылырга. Савабы әзрәк булачак. Инде 70 тапкыр түгел, 10 тапкыр савабы. Ләкин 10 тапкыр да күп. Ул бит минус түгел ул. Ул бергә бер түгел, ул барыбер күп 10 тапкыр да шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне инде савапсыз калдырмый бер вакытта да. Без уйлыйбыз, Аллаһ Тәгалә менә дугаларны кабул итә торган Рамазан ае бар дип. Ләкин Аллаһ Тәгалә алдында төнлә, һәрбер төндә дә дугаларны кабул итә торган сәгать бар. Бәлки ул төне буе түгелдер, төннең бер генә өлешендәдер шулай бит. Әмма ул һәр төндә бар. Әгәр дә дуганың кабул булсын килсә, бер төнне утыр дугада. Һәрбер сәгатьтә дуга кылып ал, син ул сәгатькә эләгәчәксең. Һич шиксез. Шуңа күрә ул һәрбер төнлә дә бар. Аллаһ Тәгалә безне калдырмый, ташламый Рамазан бетте дигәчтендә. Шуңа күрә без аны калдырмасак, Аллаһ Тәгалә безне калдырмый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бисмилла, фазкуруни азкуркум." Мине искә алыгыз, мин сезне искә алам ди. Аллаһ Тәгаләне искә алып торган дәврдә Аллаһ Тәгалә безне бер вакытта да онытмаячак. Менә шуңа күрә Рамазан беткәннән соң да әле безнең тормышыбыз, мөхтәрәм кардәшләр, шулай бит инде дәвам итәчәк һәм без шуңа күрә дә булдыра алган шу гыйбадатларны кылабыз да. Бар безнең хәзер Шәввал аенда 6 көн ураза. Бар безнең шулай бит тәһаҗҗүд намазлары, духа намазлары. Бар безнең җомга көндә кыла торган сәгатьләр шулай бит. Мәсәлән, җомга көнендә икенде белән ахшам арасында кылган дуганы Аллаһ Тәгалә кабул итә. Икенде белән ахшам арасында намаз укый алмыйбыз, нәфил намазлары.
дұға қыл. Шулай бит. Утыр да дұға қыл. Аллаһ Тағала дұғаларны қабул итә. Жұма көне түгел икән бар, чәршәмбе көнне Аллаһ Тағала дұғаларны қабул итә. Чәршәмбе көн. Кем уйлаган шулай бит, атна ортасында дұғаларны қабул итә торган билгеле бер көн бар ди. Чәршәмбе көн бар. Мөхтәрәм кардәшләр, нигә гаҗәп булмасын шулай бит. Бар безнең дүшәмбе, пәнҗешәмбе уразатта торган көннәребез. Ай уртасында 3 көн уразатта торган көннәребез бар. Әгәр без дүшәмбе, пәнҗешәмбене ай уртасында 3 көннәрен тотсак, ул Шәвваль аенда 6 көнгә җыела, артып та китә. Һәм шулай итеп, без Аллаһ Тәгалә каршында бу аҗр-савапларны ала алабыз. Аллаһ Тәгалә белән һәр вакыт элемтәдә тора алабыз, мөхтәрәм кардәшләр. Инде иншаллаһ рус телендә сөйләп китик. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о дополнительных поклонениях, молитвах, о нафиль поклонениях. Дело в том, что во время Рамазана мы провели активно наши дни и ночи. Кто-то, может быть, немножко устал. Возможно, есть такая усталость, так скажем, да, легкая, приятная усталость, так скажем. Но что для человека отдых? Для человека отдых – это смена деятельности. Если же человек бездвижен, значит, это болезнь, это не отдых. Когда человек не двигается, это болезнь. Поэтому отдых для человека – это смена деятельности. Человек может отвлечься на что-то другое и тем самым отдохнуть. Например, человек читает книгу, устал. Умственная деятельность очень много сил отнимает. Значит, можно отвлечься, зикр сделать, можно намаз прочитать. И, альхамдулилля, то есть ты отдыхаешь. Потом можешь снова приступить. И наш мозг – это как мускул. Вот мускулы постоянно нуждаются в тонусе, в тренировках. Наш мозг тоже. Его можно тренировать, как имам Шафи'и говорил, то есть наш мозг можно тренировать. Читаешь, мыслишь, запоминаешь что-то. И это помогает нашему мозгу сохранить активность. Если ты его забросил, значит, соответственно, он уже привыкает к бездеятельности. Также наша душа. Когда наша душа вот в течение месяца поклонялась Аллаху Субханаху ва Тааля, она уже привыкает к этому ритму, привыкает к этим поклонениям. И мы чувствуем недостаток. Но это не значит, что теперь мы не можем все это делать. Да, не рекомендуется держать уразу месяцами, как месяц Рамазан. Но мы можем продержать по-другому. Один день держишь, другой день отдыхаешь. Понедельник, четверг держишь, 3 дня в середине месяца держишь. Читаешь намазы, может быть, уже не целые ночи, а возможно, можешь прочитать какую-то часть ночи. Мы тасбих намаз прочитали вот вместе с джамагатом. Его желательно вообще одному читать, хотя бы раз в месяц. Когда у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, сказали, а можно реже, он сказал, хотя бы раз в год, он говорит. Тасбих намаз. Это самый минимум. Поэтому можно встать хотя бы раз в месяц, прочитать тасбих намаз. Вы же видите, он немного времени занимает. Поэтому поклонения, дорогие друзья, у нас продолжаются также. Жизнь не заканчивается. Не надо для этого ждать следующего Рамазана. На следующий Рамазан мы уже возьмем, иншаллах, уровень повыше, если будем в течение года держать тот уровень, который взяли. Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмиллахир рахманир рахим. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Скажи, говорит, если вы любите Аллаха, то следуйте за мной, и Аллах полюбит вас, простит вам ваши грехи, Аллах милостивый, прощающий. Если мы хотим, чтобы Аллах Тааля нас полюбил, надо повторять жизнь пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Жить так, как он жил или говорил. Что он рекомендует, в какие дни, ночи, какие поклонения делать, что он сам делал, да? Аллах Тааля всегда был на связи с Аллахом Субханаху ва Тааля. В любом случае, на каждый случай имеется дуа, зикр. У нас же есть возможность, если у тебя нет омовения, например, чтобы совершить намаз, ты можешь совершить зикр и дуа. Для этого не нужно омовение.
Если у тебя нет гусль, большого омовения, это не значит, что ты оставляешь Аллаха Субханаху ва Тааля. Ты можешь те же дугасы говорить, салаваты говорить, ты можешь говорить зикры. Это разрешается, нельзя читать Коран. Потому что бывает, например, женщины тоскуют по намазу, по поклонению. Даже вот женщины вот Рамазан спрашивали очень много. Ну как, вот что мы можем делать? Читать нельзя, держать нельзя, наизусть даже нельзя читать Коран. А мы, говорит, хотим. Вот Аллах Тааля такое испытание им дал. Поэтому можно сохранять связь с Аллахом Субханаху ва Тааля нашими дуа, молитвами, зикрами и так далее. Это все поминание Аллаха Субханаху ва Тааля. Дорогие друзья, как-то пророк, саллаллаху алейхи вассалям, спросил у джамагата. Он сказал: кто из вас сегодня постится, держит уразу? Абу Бакр, рады Аллаху анху, сказал: я. Потом пророк, саллаллаху алейхи вассалям, спросил: кто из вас сегодня участвовал в джиназа, в похоронах? Абу Бакр, рады Аллаху анху, сказал: я. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, спросил: кто из вас сегодня кормил нищего, неимущего? Абу Бакр, рады Аллаху анху, сказал: я. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, спросил: кто из вас сегодня навестил больного? Абу Бакр, рады Аллаху анху, сказал: я. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: любой человек, который делал все это, непременно войдет в рай. Абу Бакр, рады Аллаху анху, это все делал в один день. Каждый день. Как получалось? Если есть больной, то навещаешь. Тогда люди контактировали, друг друга знали. И почему он это делал? Когда приходит весть о чем-либо, он стремится получить этот саваб. Если он не пойдет к больному, что будет? Ничего не будет. Если он в джаназа не будет участвовать, что будет? Все равно похоронят, правильно? Плюс один человек, минус один человек, какая разница? Но он считал, что это очень важно и нужно для вознаграждения, для саваба. Поэтому каждый день старался вот возможности найти для саваба. Есть у него время? Ага, все, есть возможность, я это сделаю. Вы знаете, даже когда он стал халифом, Абу Бакр, рады Аллаху анху, да, ухаживал за одной женщиной, слепой, одинокой. За ней хотел ухаживать Умар, рады Аллаху анху. А он знал, что если такая женщина приходит к ней домой, а у нее еда готова, дом убран. Он удивляется: а кто, говорит, приходит, это делает? Потом он пришел на следующий день еще раньше. Еда готова, дом убран. Он решил выследить этого человека. Кто это делает? И сидел, ждал у двери там, кто приходит. Подсматривает, кто же приходит. Это оказался Абу Бакр, рады Аллаху анху, когда он стал халифом. Он не забросил вот эти благие дела, когда стал халифом. Когда люди становятся уже, высокие ранги получают, они забрасывают такие дела. У них то времени нет, то еще чего-то там, то возможностей, то еще находят себе оправдание и так далее. А Абу Бакр, рады Аллаху анху, это не забросил. Вы знаете, даже когда Абу Бакр, рады Аллаху анху, спрашивал, да, он хотел сделать все то, что делал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Знаете историю, да, когда он пришел и спросил у жен пророка, саллаллаху алейхи вассалям, что делал пророк, саллаллаху алейхи вассалям, да, ну, обычной жизни, говорит, что мы не делаем, вот. Жены думали, ну, вроде бы все совершаете. Он, говорит, кормил одного нищего еврея на рынке. Он ходил, говорит, к нему на рынок и кормил его сам каждый день. А этот еврей выходил на рынок для чего? Чтобы ругать пророка, саллаллаху алейхи вассалям, каждый день. Он выходил и ругал его. Не следуйте за ним, он лжец, он такой, он сякой там и так далее. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, приходил и кормил. Он не говорил, что он пророк. Он не говорил, что он Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, просто кормил. И Абу Бакр, рады Аллаху анху, решил продолжить эту сунну пророка, саллаллаху алейхи вассалям, кормить этого бедного еврея. Пришел, приготовил ему еду, начал его кормить. А еврей говорит: ты, говорит, не тот, кто меня кормил до этого. Твоя еда другая, твои руки, говорит, другие. У того была еда вкуснее, руки мягче. Ты, говорит, другой. Кто ты, говорит?
И где тот человек? На что Абу Бакр, рады Аллаху анху, расплакался и говорит: тот, кто тебя кормил, был пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. А я, говорит, тот, кто стал халифом после него. Я решил продолжить это дело. Потом расплакался этот еврей. Он говорит: я же, говорит, выходил на этот рынок каждый день, чтобы его ругать. А он, оказывается, приходил меня кормить. Не ругаться со мной приходил, да? А приходил меня кормить. И принял ислам. Это истинный пророк. Только пророки на это способны. Поэтому добрые дела можно делать в течение жизни вне зависимости от времени года и так далее. У нас многие вот бедняки ждут Рамазана, чтобы поправить свое материальное положение. А вне Рамазана они не кушают. Потом 11 месяцев они что делают? Уходят в спячку. До следующего Рамазана их дети перестают болеть. Им ничего не надо покупать. Нет, конечно. Поэтому активность вот эта вот, она продолжается и вне Рамазана, дорогие друзья. Аллах Тааля говорит в Кудси хадисе: поистине Всевышний Аллах сказал: я объявляю войну тому, кто враждует с близким мне рабом, то есть вали. Кто стал вали, Аллах Тааля становится его покровителем, его союзником. Значит, кто воюет с этим человеком, с тем воюет Аллах Тааля. Значит, все, это уже объявляешь войну самому Аллаху. Любимейшим из всего, что делает раб мой, стремление приблизиться ко мне, является то, что я вменил ему в обязанность, говорит Аллах Тааля, то есть фард. Для Аллаха Субханаху ва Тааля самым любимым делом является фард. Если человек хочет приблизиться к Аллаху, он должен начинать выполнять вмененные в обязательства вещи. Просто ходить и болтать языком, что ты Аллаха любишь, что ты в Него веришь и так далее, недостаточно. Надо делать то, что Аллах Тааля велит делать. Это самое главное, если хочешь приблизиться к Аллаху. Также Аллах Тааля говорит: и будет раб мой стараться приблизиться ко мне, делая больше положенного, то есть нафиль, пока я не полюблю его. Когда уже человек делает то, что даже не вменено в обязанность, а желательное что-либо, сунной, нафили, тогда Аллах Тааля любит этого человека. Потому что этот человек старается без приказа уже. А что будет, если Аллах Тааля полюбит такого человека? Когда же я полюблю его, то стану его слухом, посредством которого он будет слышать, его зрением, посредством которого он видит, его рукой, которую он будет хватать, и его ногой, которую он будет ходить. Это значит, что этот человек будет смотреть только на хорошее, слушать только хорошее, брать только халяль и ходить в тех местах, которые являются разрешенными. То есть вали Аллаха делает только халяльные вещи. Если человек даже выполняет нафиль и сунну, но глазами и ушами делает харам, значит, он не достиг уровня вали Аллаха. Он достигнет, когда уже, значит, все его тело будет служить Аллаху Субханаху ва Тааля. Через фарды, нафили он достигает этого уровня. И что будет потом? Если он попросит меня, я обязательно дарую ему. Если обратиться ко мне за защитой, я обязательно защищу его. То есть этот человек превращается уже в того, у кого принимаются дуа. И Аллах Тааля его защищает. Было много таких случаев. Вот, например, некоторые люди обращались за дуа к определенным людям. Они сами, к сожалению, грешат, например. Их дуа могут не приниматься. И тогда они идут к этим вали Аллах, то есть приближенным к людям Аллаха, и говорят: сделайте дуа. Эти люди делают им дуа. Иногда люди ходят, это вот в Средней Азии, Центральной Азии очень распространено, ходят в далекие аулы какие-то, в горные местности, где живет такой человек, приближенный Аллаху, чтобы он сделал дуа. Они вопросы свои решали таким образом раньше, да и сейчас. Вот девочка заболела, сделайте дуа. Вот родить не может у меня дети, пожалуйста, делайте дуа. Вот работаю, дело мое не получается, дайте совет, делайте дуа и так далее.
понимаете, свои вопросы решали таким образом, обращались к Аллаху Субханаху ва Тааля. Почему так они шли? Потому что есть люди, у которых принимаются дуа. Эти вали Аллаха, это может быть любой человек. Даже один ученый говорит, я знаю, говорит, одного вали Аллаха. Кто это? Кто? Что за ученый? Это, говорит, дворник наш. Дворник. Клянусь Аллахом, говорит, он вали Аллаха. То есть это может быть не обязательно какой-то профессии человек, да? Но если это ученый, это прекрасно. Это может быть любой человек, который старается на пути Аллаха Субханаху ва Тааля. Также, дорогие друзья, пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, поистине в день суда первым из всех деяний человека расчет с рабом Аллаха будет произведен за его намаз. Первое, что спросят в судный день, это будет намаз. Это будет намаз. Некоторые думают, ой, намаз это не важно, самое главное оставаться хорошим человеком. Если ты намаз не читаешь, ты не можешь остаться хорошим человеком перед Аллахом. Может быть, ты останешься хорошим человеком перед женой. Мешками деньги переносишь ей, шубы покупаешь, машины покупаешь. Ты хороший человек перед ней. Но перед Аллахом ты не будешь хорошим человеком, если ты не читаешь намаз. Первое, о чем будет спрошено, это намаз. Поэтому надо обращать внимание на намаз. Даже ученые говорят, проблемы с деньгами, обращайте внимание на свой намаз. Вовремя читаете ли, правильно ли читаете, искренне ли читаете и так далее, и так далее. В первую очередь обращайте на любые проблемы, обращайте внимание на намаз. Даже жена, например, ссорится непослушные, обращайте внимание на намаз. Нет ли в этом проблемы? Если он будет хорошим, то человек преуспеет и добьется желаемого, а если окажется плохим, то он потерпит неудачу и понесет убыток. Имеется в виду, если намаз окажется плохим. Если же в обязательных молитвах обнаружатся недостатки, Господь Аллах Тааля скажет, посмотрите, есть ли у раба моего что-нибудь из добровольных деяний. И за счет этого будут восполнены недостатки в обязательных молитвах, а затем и со всеми остальными его деяниями поступит так же. То есть, если человек совершает нафили, сунны и так далее, это еще является заполнением недостатков в фардах. Они могут быть недостатками. Кто из нас совершенен? Поэтому дополнительные молитвы нам не помешают. Иногда мы сами, например, не знаем даже, может быть, какие-то недостатки были, да? Сами не знаем, что исправить. Нужно делать дополнительные молитвы, и иншаллах Аллах Тааля это все исправляет. Дорогие друзья, также достигнув уровня тех, которых любит Аллах Тааля, мы достигнем желаемого результата, к которому стремятся все люди на свете. И богачи, и бедные, там, и больные, и здоровые. Что это? Не знать страха и печали. Жить спокойно, без страха и печали. А Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Аля инна аулия Аллахи, ла хауфун алейхим, ва ла хум яхзанун». Поистине для приближенных Аллаха нет страха и печали. Они не будут знать страха и печали. Как раз страх перед чем угодно. Печаль перед чем угодно. Мы должны уверовать в тагдир Аллаха, чтобы избавиться от этих чувств. Не надо переживать за будущее, оно еще не наступило. Не надо переживать за настоящее, оно уже наступило. Надо решать эту проблему. Не надо переживать за прошлое, оно уже прошло, надо покаяться, если это была ошибкой. Вот это вот понятие и принятие истинности, предопределения помогает нам обрести покой в наших душах и сердцах. Чего нам не хватает многим людям сейчас в современном мире. Вот так вот, дорогие друзья, совершая поклонения дополнительные, мы можем обрести блага обоих миров на самом деле. И говоря зикры, мы обретаем не только савабы, но еще это помогает нам в наших мирских делах. Читая намазы, Аллах Тааля решает и наши проблемы в обоих мирах, держа уразу там и так далее. Поэтому просто не надо останавливаться.
Да даже если бы за эти вещи не было ни одной награды, мы все равно не должны останавливаться. Потому что это то, что прилагается Аллаху. Он наш Создатель, мы Его рабы. Даже если Он не вознаграждает нас за это, мы от любви должны это делать, как Его создание. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.